Приходите в автосалон «Самурай Авто». Наши цены вас порадуют. Готово, записано, спасибо. Уф, наконец, все, закончили? Я пошла? Да, подожди, Лейсан, есть еще одна реклама на татарском языке. Мне надо бежать, и ты же знаешь, я не умею по-татарски. Смотри, там все просто. Вот там текст, и заплатят 2 раза больше. Ну что, готово? Да, давай попробуем. Запись. Акыллы кеше яңа машинада йөрергә тиеш. Стоп. Не акыллы, а окыллы. Окыллы. Да, точно. Готово? Запись. Акыллы кеше яңа машинада йөрергә тиеш. Стоп. Тиеш түгел, а тиеш. Т, колын Т, йомшартма. Давай еще. Готово? Запись. Акыллы кеше яңа машинада йөрергә тиеш. Яңа машина карыйсың икән. Стоп. Карыйсың икән түгел, карыйсың икән. Q. Готово? Запись. Акыллы кеше яңа машинада йөрергә тиеш. Яңа машина карыйсың икән, акыл автосалонына кил. Авылдан килгәннәргә ташлама. Стоп. Не авылдан, а авылдан. В, а не В. Авылдан. О боже, давай. Запись. Авылдан килгән клиентларга ташлама. Шәһәрдән килгәннәргә. Стоп. Шәһәрдән түгел, а шәһәрдән. Х. Да какая разница? Ты одно и то же сказал. Большая разница. Ты говоришь твердое Х, а надо говорить Х на выдохе. Шәһәрдән килгәннәргә. Готово? Запись. Шәһәрдән килгәннәргә тәмле бүләк. Акыл авто. Все, спасибо, готово. Әйе, йөгерәм, әйе, өлгерәм. Апаны кереп алам да, аннары сиңа яме. Приходите в автосалон «Самурай Авто». Наши цены вас порадуют. Готово, записано, спасибо. Уф, наконец, все, закончили? Я пошла? Да, подожди, Лейсан, есть еще одна реклама на татарском языке. Мне надо бежать, и ты же знаешь, я не умею по-татарски. Смотри, там все просто. Вот там текст, и заплатят 2 раза больше. Ну что, готово? Да, давай попробуем. Запись. Акыллы кеше яңа машинада йөрергә тиеш. Стоп. Не акыллы, а окыллы. Окыллы. Да, точно. Готово? Запись. Акыллы кеше яңа машинада йөрергә тиеш. Стоп. Тиеш түгел, а тиеш. Т, колын Т, йомшартма. Давай еще. Готово? Запись. Акыллы кеше яңа машинада йөрергә тиеш. Яңа машина карыйсың икән. Стоп. Карыйсың икән түгел, карыйсың икән. Q. Готово? Запись. Акыллы кеше яңа машинада йөрергә тиеш. Яңа машина карыйсың икән, акыл автосалонына кил. Авылдан килгәннәргә ташлама. Стоп. Не авылдан, а ауылдан. В, а не В. Ауылдан. О боже, давай. Запись.
Авылдан килгән клиентларга ташлама. Шәһәрдән килгәннәргә Топ. Шәһәрдән түгел, шәһәрдән. Х. Да какая разница? Ты одно и то же сказал. Большая разница. Ты говоришь твердое Х, а надо говорить Х на выдохе. Шәһәрдән килгәннәргә. Готово? Запись. Шәһәрдән килгәннәргә тәмле бүләк. Акыл авто. Все, спасибо, готово. Йөгерәм, әйе, өлгерәм. Апаны кереп алам да, аннары сиңа, яме?